Assalamu алейкум, muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта бөртеклеләр суктыру ахырына якынлашты. 5 миллион 200 мең тонна ашлык амбарларда. Казанда ярминкә мәйданчыклары тагын бергә артты. Юдина бистәсеннән безнең репортаж. Шишмә янына чокырны кем казыткан? Авыл башына чыга торган юлны нигә томалаганнар? Кеше битаман халкының сорауларына җавапны бергәләп эзләдек. Гаитләрне кемнеңдер өенә җыелып уку тарихта кала. Түбән Яхшы авылында яңа мәчет ачылды. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Татарстан игенчеләре быел 5 миллион 200 мең тоннадан артык ашлык җыеп алды. Икмәк булса, җырда була ди безнең халык. Дөрес, иген уңышы шөкер итәрлек. Ә менә игенче үзе нинди фикердә соң? Аграрчылар өчен бу ел бик кыйммәтле ел булгандыр мөгаен. Ашлама, ягулык, запас частьләргә бәяләрнең котырып үсүе хакында даими аңлатып тордык. Әмма вазгыятьнең шундый юнәлеш алуына каршы торыр хәлдә түгелбез шул. Инде килеп уңыш җыелды. Хәзер җир хуҗалары уңышка бер сөенсә, ашлык бәяләренә карап киенергә мәҗбүр. Соклар урының булса, сатмый тор, сабыр ит диюе җиңел анысы. Шәшу урып җыю чорында алып торган бурычларым бар икән, бөртекне бүгенге бәядән сатарга мәҗбүр буласың инде. Әмма зарланып утырып кына хәл үзгәрмәячәк. Нишләргә? Бу атнада аграр министр Мурат Җаббаров хөкүмәт йортында брифинг үткәрде. Федераль казнадан иген үстерүчеләр өчен берникадәр ярдәм акчасы бүленәчәк. Ул үз чиратында ашлыкны бүгенге бәядән саткан очракта игенчегә азмы күпме табыш алырга булышыр дигән фикердә белгечләр. Матбугат очрашуында тагын нинди сораулар күтәрелде. Булар хакында тулырак киләсе видеоязмада бәян итәрбез. Бөртеклеләрне урып җыясы мәйданнар бик аз калып бара дип башлады сүзен аграр министр. Игенчеләр 1 гектардан уртача 36,8 центнер уңыш үстерде. Хәер, урак бөртеклеләр белән генә тәмамланмый әле. Рапс, кукуруз, көнбагыш суктырасы бәрән генә алып бетерәсе бар. 10 районның 7-се шикәр чигендере казырга керешкән. Шулай да алдынгыларны бүген үк билгеләп үтте Марат Азат улы. Наибольшую лепту в Каравай Республике свыше 200 тысяч тонн внесли у нас. Иң күп өлеш кертүчеләр Тәтеш, Арча, Буа районнары. Алар 200 мең тонна артык ашлык җыеп алды. 1 гектардан алынган уңыш буенча Тәтеш, Минзәлә, Яңа Шишмә һәм Кукмара районы игенчеләренә тиңнәр юк. Бу җирлекләрдә 1 гектардан алынган уңыш 44, хәтта 48 центнерга җитте. Югары уңыш алуның сире нидә соң? Аның артык сире юк. Игенчелек технологиясын төгәл үтәргә кирәк ди алдынгылар. 114 килограмм действующего вещества, плюс к этому, наверное, уже мы за 120 перешли. Гектарына 114 килограмм тәэсир итү көчендәге ашлама керттек. Тиешенчә итеп туфрак эшкәртү, яхшы сортлар, үсемлекләрне 4 мәртәбә яфрактан тукландыру. 2 ай ярым яңгыр яумаганда шушы алымнар ярдәм иткәндер инде безгә. Инде Тукай районының алдынгы ирек хуҗалыгы кебек ырлыкчылык белән шөгыльләнүчеләргә технология иң беренче шарт булып тора. Алар ашламаны да гектарына 200 килограмм кулланырга тырыша. Ежегодно проводим известкование почвы на 200 гектарах. Ел сайын 200 гектар мәйданга извест кертәбез. Тагын шул кадәр җиргә органик ашлама. Үзебездә районлаштырылган югары уңыш бирергә сәләтле ырлыклар кулланабыз. Шулай ук җәй дәвамында 3 мәртәбә яфрактан тукландыру үткәрдек. Защита растений работает с фирмой швейцарской Сингента. Бер карасаң, ирек хуҗалыгының шәшүлек җире дә күп түгел. 2000 гектардан артык җир эшкәртәләр. Шул мәйданның һәр гектарыннан быел 82 центнер уңыш җыеп алганнар. Җитәкчеләре Рөстәм Хаҗиев фикеренчә, моның сәбәбе бик гади. Җирне яратырга кирәк. Җирне яратып, бер кишәрлек җирендә буш булырга тиеш. Һәрбер квадрат метрга үзеңнең вниманиеңа биреп, тырышып, һәрбер секундны җирне яратып эшләргә кирәк. Җирне яраткан кешегә генә икмәк була. Татарстанда быел да ниятләгән күләмдә уҗым культуралары чәчелде. Тик менә 21 районның туфрагында дым күләменең җитәрлек булмавы борчуга сала. Шушы көннәрдәге яңгырлар уҗымнарга уңай йогынты ясар дип өметләнә игенчеләр. Быелгы уңыш куандырса да, бертеккә булган бәяләр сөендерми җир хуҗаларын. Базарда 3 класслы бодайның килограммына 11 сум тәкъдим итәләр. Калганнарның бәясе 7-8 сумнан артмый. Бертек үстерүчегә үз кыйммәтен каплап бераз табышта калу өчен зерно дип аталган федераль мәгълүмати системада теркәлергә кирәк. Шул очракта гына субсидиягә өметләнергә була. Терлекчелеккә килгәндә яңа төр үсеш юнәлеше стартала. Существенным отличием этого года является ориентированность бизнес-проектов фермеров на импортозамещение в условиях санкций.
Узган елдан айырмалы буларак, быел кайбер фермерлар импортны алмаштыру буенча эшләргә ният кылды. Кышчылыкта, мәсәлән, Кукмара, Зәй фермерлары йомырканы үзләрендә җитештерә башламакчылар. 2019-2020 елларда яңа техника сатып алучыларга бирелә торган субсидия акрынлап ияләренә тапшырыла. Аннан соң алганнардан гаризалар кабул ителә. Бүген техниканы саклап тотуның никадәр мөһим әйбер икәнен күпләр аңлады инде. И уже сейчас по мере постановки техники на хранение необходимо провести... Техниканы кышкы саклауга куйганда ук дефектовкаларга кирәк. Бигрәк тә чит илдә эшләнгән техникага запас частьләрне көздән алып куюың яхшы. Язын вазгыятның ничек буласын беребез дә белми әле. Бүген көзге туфрак эшкәртү җиңелләрдән түгел, әмма дым запасы белән мактана алмыйбыз. Язгы кар суларын ныграк сеңдереп калу өчен туфракны көздән сырып калдыруның кулай икәнен дә онытырга ярамый. Иген һәм яшелчәләр уңса, авыл халкы да тыныч, шәһәрдә яшәүчеләр дә тук. 2022 елны чыннан да мул уңышлы ел дияргә хакыбыз бар. Узган шимбәдә Казан һәм башка шәһәр базарларында көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Аларны гадәттә өлкән буын вәкилләре көтеп ала. Узган ярминкәдә кишерне 25, ә бәрәңгене 18 сумнан саттылар. Әмма яшелчәләрне мондый бәядән алыйм дисәң, йоклап ятмаска кирәк. Көннең икенче яртысында аларның үзгәреп куюы да ихтимал. Быел Казанда тагын бер ярминкә мәйданчыгы булдырылды. Юдино бистәсендә оештырылган ярминкәдәге бәяләр белән без дә танышып кайттык. Александр Ершов базарга инде иртәнге 4нче яртыда ук килеп җиткән. Бер Кырлай агрофирмасыннан гына да бәрәңге төяп 4 машина килгән. Көн сайын килеп булмый, әле басуда эш күп. Ә булай ярминкәләргә килергә тырышабыз ди Александр. 10 тонна бәрәңге алып килдек. Кеше акрынлап җирин шуны. Кем бер сетка ала, кем 5 сетка ала. Бүген бәрәңгенең 1 килограммына 18 сум куелган. Башка урында мондый бәягә бәрәңге таба алмыйсың. Шуңа да килүчеләр икенче икмәкне үзләренә җитәрлек итеп тә, кышлык итеп тә сатып ала. Ит сатучылар рәтенә күз салыйк. Сыер итенең уртача бәясе 450-480 сум. Әле монысы сөяге белән сатып алсаң куелган бәя. Сөягеннән араланганның килосы 600 сум. Сатып алучыга бу бәя очсыз түгел әлбәттә. Балтач районыннан ит алып килгән Рәмис Ибраһимов мондый бәя кыйммәт түгел ди. Ул үзе дә 100 башка якын мөгезле эретерлек асрый. Халыктан да ит җыя икән. Бер үгез үстерү өчен күпме тир түгелгәнен яхшы белә ит сатучы. Мин бу хобби түгел бит инде. Безнең бит инде аны без шушыны үстереп, шушыны сатып көн күрәбез авылда. Мин монда теге шәһәр халкын бушка ит ашатыр өчен кимим, яшермим асан. Точно әйтәм. Но 480 кыйбат түгел. Бүген көндә 52 сум горючий тора. Горючий булса 12 сум. Менә анда уже сөйләшергә булыр ие. Биргә килгән өчен бирелә торган ягулык субсидиясе артыннан йөргәнем юк ди фермер. Ите сыйфатлы булгач, сату өлкәсендә кыенлыклар күрми. Хәзер инде даими сатып алучылар да пәйда булган. Әле яңа гына ачылса да, Юдино базарында сатып алучыларның активлыгы сизелә. Песок алдым, ит алдым, колбаса, вот, май, сливочный. Бәрәңге кирәкме? Юк, бәрәңге үзенеке бар. Ну, семенага кирәк, монда семенага юк. Аңлы инде чемаранчы. И куба берләр бар, хәбәр. Тыелда бәрәңгеләр юк, хәзер, пожалуйста. Вот, и күбрәк инде, ну, куба булса, еще лучше было бы. Шикарала бәрәңге алабыз. Ну, бөтенәй белән тегене арзанрак булгас, тем более без җирактырга аны күтәреп таршысы бар. А бу жарты жылга бер килеп кирәсен. Бөтен нәрсә дә арзанрак. Арзанрак кибеткә караганда. Ну кайсылары кибеттә арзан, менә кишер, например, кибеттә арзанрак. Моннан 25 кибеттән 20 сум. Бу базардан әйбәтрәк инде арзанрак. Арзанрак без алабыз аны. Иктүк киләбез. Бигрәк итәйме? Иктәмнесен электригә. Элгәре очык булайды бүген очык юк. Нишләсәләр алдыгыз? Песок алдык, помидор, хыяр, хәзер балык арыйбыз. Мәскәү һәм Киров районнары администрациясе башлыгы әйтүенчә, бу мәйданчыкны махсус торак йортлар янында һәм тимер юл станциясенә якын итеп төзегәннәр. В рамках полугода мы зачистили всю площадку. Ярты ел эчендә мәйданчыкны чистартып, законсыз төзелгән сату нукталарын алдык. Асфальт җәю, кыймалар, ут баганалары куюга 12 миллион сум акча бүленде. Сүз уңаеннан шунысын да әйтергә кирәк. Базардан читтәрәк булса да, бакчачылар өчен дә сату өстәлләре каралган. Нина Васильевна 20 ел инде Юдинога Мари Республикасыннан килеп сату итә. Элек товарны кую өчен төрле әрҗәләр эзләп җафалана идек. Хәзер урыныбыз уңайлы ди. А вот нам на двоих-то это немножко много.
Ирем белән икебезгә күп кирәк түгел бит. Башкалар да авыз итсен дибез. Быел слива җимешен мул бирде. Алмалар да күп булды. Пенсиягә өстәмә акча бик әйбәт инде. Әнә, килгәч тә бер кышлык итеп шикәр кыма алдым. Әле ул кадәр сатаммы, юкмы, белмим. Бүйек Тукайыбыз язганча, гел кайнамакта бу базар. Сатып алучы арзанны эзли, бәхәсләшә. Югыйсә, көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре нәкъ менә шәһәр халкын арзанлы азык-төлек белән тәэмин итү максатыннан оештырыла бит. Безнең фермерларыбызда, безнең авылдан килгән бөтен продукциялар бездә һәр кеше кыйбатрак итеп сатырга тырыша. Но безнең ярминкәләрнең бәяләре куелган, ул бәяләрдән артыграк сатырга именно бүгенге ярминкәләрдә 12 хәтле ярамы. 12-дән соң бәяне күпме куйсалар, шуны хәтле куялар. Но безнең бу площадкалар бит инде суббота гына түгел, алар монда эш көннәрендә дә эшли. Ул көннәрне дә без заявка буенча барсында чакырабыз. Анда инде бәяләрне кем ничек саталар, шулай саталар. Димәк, кирәк ярагыңны очсызгарак алыйм дисәң, базарга шимбә көнне иртүк турып баруың хәерле. Кышка бәрәңге яшелчә алып өлгермәгәннәрнең әле вакыты бар. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре яңа елга кадәр дәвам итәчәк. Биектау районының Кече Битаман авылы күрше Мари илешегенә урнашкан. Янәшәдән генә Ашат елгасы ага. Бер яктан авылга урман ишелгән бит торса, икенче яктан барлык хозурлык уч төбендәгедәй күренеп тора. Бу авыл халкын ни борсыйсың диярсез. Ашатка агып төшә торган олы чишмә янына зур чакыр казып куйганнар. Яна килеп, авыл башына чыга торган юлны каплап, аны икенче юнәлештән җибәргәннәр. Безгә мөрәҗәгать итүчеләр бу эшнең башында фермер Рөстәм Садыйков тора дип аңлатты. Әйе, дөрестән дә, шушы авылда туып үскән Рөстәм әфәнде авыл башына гаилә фермасы төзеп куйган. Сыерлары Ашат елгасы буенда көтүдә йөри. Үз әйтүенчә, бу җирләрне рәсмиләштереп куйган ул. Димәк, көтүлек аша уза торган юлны да зират яныннан барып җибәргән. Җәйге чорда халык шуннан гына зур Битаманга төшеп йөри. Асфальт юлдан әйләнсәң, 2 ара 5 чакрымга җыела диләр. Бер караганда, авылда фермасы да, терлекләре дә булганга куанырга гына кирәктер. Әмма икенче яклап фикер йөртүчеләр дә бар шул. Хәзер шушы мәсьәләгә бергәләп ачыклык кертеп карыйк. Авыл халкының көтүе менә шуннан чәш, шушы юлдан, шушы чишмә буйлап, менә бу якка таба борылып китә. Дигәндә бәрәңге болыны дип йөртелгән болын бар. Шунда хуҗалык көтүе йөри. Бу яктагы җирләр Рөстәмнеке булып калдылар. Ала ярамый бит инде. Бер үзенә нихәтле территория ул гына хуҗа, авыл халкына бөтенләй ябылды. Дөрестән дә авылның олы чишмәсенә төшә торган юл кәҗә сукмагы булып кына калган. Көтү йөрмәгән урынны әрәмәлек баса шул. Чишмә агып тора торган юл кырыена сукмак, олы Битаманга чыга торган сукмак иде. Басмасы бар иде. Чыкыр казып куйган. Җәй яз ахырында, җәй башында менә. Һәм шуның аркасында хәзер монда юл тамаланды. Авылның көтүе шусына чыгып китә торган иде. Ул көтүдә хәзер моннан җири алмый, авыл урам уртасыннан, авыл уртасыннан теге башыннан чыга авылның. Әмрә моннан менеп китә торган юл аша зур Битаман авылына барып йөргәннәр. Астан таш чыкканлыктан яңгырлы көнне дә курыкмыйча үтеп йөри идек дип сөйлиләр. Хәзер күрәсез, койма тотылган юл ферма янәшәсеннән борылып китә. Садыйков Рөстәм менә моннан безнең әби бабайлардан калган юлны битерде. Үзенең электропостук чабыклары белән ограждение ясады да куйды. Хәзерге вакытта җиңел машиналар ана орман кырыена абый салып бата чоңа шуннан җырлар. Менә минем ул бит авылга җонны бетергә тиеш түгел бит инде. Менә минем шул турыда гына әйтәсем килдегәне бар, менә шул турыда гына. Ул җолны авылга керә торган җолны бабайлардан калган җолны уланы бетергә тиеш түгел бит инде. Менә бу койма артында кайчандыр юл булганын чамаларлык та түгел хәзер. Аны күптән үлән каплап киткән инде. Мин гомер буе шофер булып эшләдем колхозда. Шушы юлдан күп җирдәге инде без. Аны тегендә былчырак булса, тая, нитә, менә алмыйдык. Бында ташы юлдан аны иске зиярат бар, андан 2 ел бар инде безнең. Шушы юлдан бик күп җирдәк без. Менә хәзер шушы юллар җабылды. Күңелле түгел инде авыл халкы исәнендә. Ферма яныннан өскә күтәрелсәң, авыл зиратына килеп терәләсең. Элек моннан тагын бер юл китә иде дип аңлаталар. Хәзер анысы да капланган. Әйләнеп үтәргә дигән язуда язып куелган әнә. Бүләнә куелган бер көнне сабан туйга шушыннан җирибез.
Сабан туйга шушыннан халық. Bir күні шығып келеміз зияратқа да. Қырға bu рәнәтігі баштада, bu баштада. Спирт завод яғындағы Рестем Трубаны апмындың инде. Су юлындағы Трубаны. Кім ала инде Рестем? Оның өзінде дирек баш керек. Ғафу итігізін şu айтып еткенімі. Yaramı bitinde yaman tuar yol var деген хибәре бар. Ярамыян дейсін ішләге. Ауыл халқы белән дус яшәргә кирәк. Зират кыймасы буйлап 70 метр чамасы барсаң, күтәртелгән дамбага менеп басасың. Хәзер машиналар шуннан җилдерә. Фермер Рөстәм Садыйков та әнә юл янәшәдә генә бит дип аңлата. Кайчандыр ул юлны үзләре күтәрткән булганнар. Мин салдым аны. Ким салды аны әйтәле? Син анда берәр кирәгә бер салдыңмы? Берәр килеп бер нишәдеңме син анда? Һәркемнең үз фикере монда. Элек турыдан үткән юл хәзер фермерның рәсмиләштергән җир мәйданына кирип калган. Bu yoldan гомер буе йөргәннәр 18 елда шушы юл астына, шушы зират астына апчып, безнең авылдан Красноармейцларын талаган җегетләрне атканнар. Ул безнең тарих. Ул менә бу юлны бетерергә тиеш түгел Рөстәм. Ул пускай аны булсын анда җире, әнә чәчүлеге, көтүе, ние, ләкин юл калырга тиеш. Юл ул Рөстәм салган юл түгел, аның бабасы салган юл түгел. Ул гомер буе безнең авылга 1770 елда бик матур җирләр дип килеп сайлаганнар, нигез кырганнар шушы авылга. 13 кеше имә Күәм дигән авылдан. Һәм шулар салган юл ул. Һәм аны Рөстәм бетергә тиеш түгел. 2022 елның 6 июнендә миңа тапшырылды. Менә бу шушы юл кырыендагы җирләр. Бу юл түгел, бу сукмак бу. Булай аңласагыз. Менә юл официально әнә шуннан уза бит инде. Күтәртелгән, таш түшәлгән аңа. Просто тигезләнмәгән генә ул. Шуңа күрә генә буларның бөтенесе шуңа кайтып кала. Булай сылым мин аны 10 елда үзем җегетләрне организовать итеп, нитеп, весь без аны таш түшәдек. Ике битаман арасында ул вакытта асфальт юк иде. Фермер Рөстәм Садыйковның 30 баш савым сыеры бар. Гаилә фермасын грант акчасына төзегән. Бузаулар саны да шактый. Бу кадәр малны көтүгә чыгармый гына асрап булмый билгеле. Көтү йөрмәсә, бу тау битләрендә әрәмәлек басар иде. Быел тем более язда, кышта авыр чыктык бит инде. Яз килмәде. Көтәбез, миңа сыерларны ашатырга йөрдә бетте. Мин инде аны шуннанрак электропастук белән куйганым, аны куймаска дигән анда юк. Законда юк бит инде ул теге. Сукрылатып шулай булды да инде. Шуңа күрә кемнәргәдер ул шамады инде ул әйберләр. Шунысы белән генә булай авыл халкы дип әйткән белән дә авыл халкы исеменнән сөйләшәләр кемнәрдер. Ул авыл халкының әгәр дә менә хәзер теләсәк, бөтен авыл буенча җиреп чыгабыз. Менә кайсылар миңа каршы икән. Мин бу авылда бер кешегә дә әйттем икән, 60 ел, 1 ел буе мин шушында, мин бер кешегә дә отказ да бирмәдем бер нәрсәгә дә. Кем авырый, кем үлә, кемне кая илтәсе бар, кемне алып кайтасы бар. Кышын юл чистартабыз. Фермер быел 2 елга җитәрлек азык әзерләп куйган малларына. Әле менә шушында яңа ферма төзергә дә нияте бар. Сыер санын 50 башка җиткерсә, авыл халкы өчен эш урыннары да артыр иде мөгаен. Әлегә фермерда шушы авылның 4 кешесе эшли. Эшләгән кешене сүгәләр инде аны, һаманда эшләмәгән кеше генә әйбәт бит инде ул. Әйтәсе килгән сүз нәрсәдә? Мин бүгенге көндә иң күп эш урыны биргән кеше әле бу авылда. Минем моңанча минем о да бар бит инде. Анда 20 кеше эшләде минем бу авылдан. Шуңа күрә теге шулай эшләгән кеше ярамый инде бездә. Әлбәттә, хезмәтсез генә барлыкка килгән ферма түгел бу. Авылда ферманың терлекләренең бетмәвенә куанырга гына кирәк минемчә. Бүген болай да мәшәкатьле заманда яшибез. Авылны матурлыйбыз, уңайлыклар тудырабыз дип, бер фикергә килеп, берләшеп эш итү зарур. Күмәк көч тау күчерергә сәләтле. Зур битаманга күтәртеп таш түшәлгән юл ашада барырга була. Анысы ошамаса, авылның икенче башыннан асфальт юл белән дә җилдерергә мөмкин. Ә бит бөтенләй юлсыз тилмергән авылларда бар илебездә. Улы Чишмәгә килсәк, казылган чокырны күмдерергә һәм авыл көтүен шуннан чыгарырга кирәк. Ул очракта Чишмәгә төшә торган юлда бернинди әрәмә, чүп үләне дә калмаячак. Көтү чыкмаса, анда үскән каты кытыны җыелып шалгы белән чабарга була. Савабы һәр кайсыгызга язылачак. Тамагыбыз тук, өстебез бөтен. Әмма нишләптер күңел тынычлыгы җитеп бетми кебек. Менә анысын кем каян эзләп таба бит. Шөкер, соңгы елларда дингә тартылучылар артканнан арта бара. Инде мәчетсез авыллар да бик сирәк калгандар. Актаныш районының Түбән Яхшы авылында да узган җомгада яңа мәчет манарасыннан азан яңгырады. Авыл халкы моңарча гает җома намазларын кемнеңдер өенә җыелып укырга мәҗбүр булган. Мөмкинлеге булучылар күрше авылларга йөргән. Күрше авыл димәктән якындагы Табанлы күл һәм Югары Яхшы авылларында да мәчетләр яңа төзелеп килә. Түбән Яхшы халкы һәм шушы авылдан чыккан эшмәкәрләр ярдәме белән төзелгән мәчетне ачу тантанасыннан безнең репортаж. Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр!
La ilahe illallah vallahu akbar. Түбән яхшы яулы халкы бу шатлыклы мизгелләрне озак көткән. Бүген тантанага килүчеләрнең күзләрендә шатлык яшьләре ялтырый. Безнең беләсезме, менә әйтергә дә гарлык дип әйтим инде. Безнең авылга иман индергән, дин нуры сиптергән менә бердән бер кеше. Безнең бер барыр җиребез юк иде. Безнең бер җәмәгать урыныбыз юк иде. Без бу мәчетне шундый нык көттек. Шундый нык менә рәхмәтлебез. Әйтеп аңлатырлык түгел. Аллаһ йорты ачылышына авыл халкы читтә гомер иткән авылдашлары гына түгел, күрше авыллардан да кунаклар килгән. Алар да мәчет бик вакытлы төзелде. Анда йөрүчеләр булыр иншаллаһ дигән теләктә. Йөрерләр, яшьләр бу авылда яшьләр бар әле. Бер поток яшьләр бар, алар яшь түгел. Ну, аларның йөрердәй кешеләр күп монда. Йөрерләр дип ышанам. Мәчет булмау түбән яхшы яулы халкын диннән аермаган. Барлык гает һәм җомга намазларын мөмкинлек табып укырга тырышканнар. Хәзер инде яңа мәчет булгач дингә тартылучылар тагын да артыр дигән фикердә Мирзахит мәчете имамы. Бу эшне балалар укытудан башларга кирәк ди ул. Bütün уңайлыклар бар. Суы кергән, анда bütün уңайлыклар тәһарәт алырга була, бүлмәләре бар, идәннәре җылытылган. Кыш көне дә Алла бирсә, монда инде мәчете без эшләр дип ышанам инде. Рәхмәт менә шушы төзүчеләргә, шушы мәчетне игәнәчеләргә барсына да бик зур итеп рәхмәт. Һәммәсенә дә барчасына да исәнлек, саулык телим, сәламәтлек телим. Мәчет төзелешендә авыл халкы да, читтә яшәүче авылдашлары да актив катнашкан. Шулай да төзелешне башлап тәмамлаучы шушы авылда туып үскән Ильяс Мирзаянов. Туганнарның да ярдәме зур булды ди тамыр хуҗалыгы җитәкчесе. 90нчы елларда Бугада авылында да мәчет төзеткән кеше ул Ильяс абый. Нинди матур сыйфатлы, тирә-ягы шундый яхшы итеп эшләнелгән. Сокланам мин бу кешегә. Үзенең әтиянисе, аның туганнары барсы да менә үлгәннәр инде ни булсыннар, шат булсыннар, күңелләре шат булсын. Ну мин шаккатам нигә? Туган ягын яраткан, туган ягына мәрхәмәтле булган андый кешеләр дөньяда бик сирәк. Моннан берничә ел элек данлыклы авылдашлары хөрмәтенә һәйкәл төзеткән иде Ильяс Мирзаянов. Шул вакытта ук янәшәгә мәчет салдыру уе булган инде аның. Яни башлангыч мәктәпнең мөдире булды. Шунда укытты. Һәр монда мәктәп биткәчтән инде менә шул мәктәп нидә искә алып торсын дип, яни нидә искә алып торсын дип, авылның күренекле кешеләрен дә искә алып торсын дип, biz менә шундагы һәйкәлне эшләдек. Анда бөтен авылны сыйдырып бетереп булмай. Шуңа күрә мин анда Россия Федерациясенең югары бүләкләренә лаек булган авылдашлар дип язып куйдым ташка. Шуннан һәйкәлне төзегәч, янинең исеме күренеп торгач инде туктам әйтәм, әти рәнҗеп ятмасын дип, монсаңа шуңа мәчеткә Мирзахит исеме куштык инде. Нибары 3 айда сафка баскан мәчет төзелеше бик җиңел барды дип искә алалар. Инде Аллаһ йортын төзеп кую гына түгел, анда халыкның йөрүе кирәк. Буш торган мәчет авылга догада булмас диелә. Шунлыктан аны төзүчеләргә зур җаваплылык та йөкләнә әле. Безгә дә хәзер инде 63 яшь, минем классташлар бар монда. Аларга да әйтергә инде, сезгә дә җегетләр, яшегез бара бит, әйдә мәчеткә йөри башлыйк дип. Шундый пропаганда, агитация эшләре алып бара кирәк инде. Киләсе көннәрдә Түбән яхшы мәчетеннән 5 вакыт азан яңгырап, ил көнебезгә тынычлык теләп намазлар укырга язсын. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Без 30 сентябрь кичендә очрашырбыз. Безгә хәбәрләрегез булса, аларны WhatsApp номеры аша юлларга мөмкин. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Туган җиребездә бәхетле мул яшик.